Адамлардан баштайбыз, исәнмесез, атнаның иң мөһим яңалыклары, хәл иткеч вакыйгалары һәм аларга белгечләр карашы. Бүгенге программада. Чешу 2018 ни өчен язгы хырышларын хуҗалыклар диңгез якларына карап башлый. Диңгезнең портлары янында, регионнарда иген беткән. Әлиф таяк кына түгел ул, Россия күләмендә зур җиңү. Нигә татарның яңага карашы авыр? Яңа әйберләргә урын табу бик кыен. Милли журналистикага өмет бар, ТНВ гранты өчен зур ярыш дәвам итә. Кадрда эшләү өчен үзеңне кадрда кай яктан күрсәтәсе. Һәр кешенең булырга тиеш үзенең индивидуальлеге. Дуслык күпере Уфа Казан арасын якынайтты. Зур фестиваль ике милләтнең нинди уртак проблемаларын ачып салды. Бер сәхнәдә бер булып безнең бердәмлекне күрсәтү кирәк иде сәхнәдән. Президентның сторис хәлегуе сыршыкларның үзенчәлекле ояларга күченүе барысы да кадакта. Беренчеләр кырга чыгып китте. Көньяк-көнчыгыш районнар бу атнада чәчүгә тотынды. Сарман, Зәя һәм Мөслим беренче гектар арпаны чәчте. Аяклары җиңел булсын дип тели авыл хезмәтчәннәре. Татарстанда быел якынча 1 миллион 700 мең гектарда язгы культуралар чәчәргә җыйналар. Язгы кырышларының киеренке финанс шартларда баруын авылда яшереп тормыйлар. Сөт, шикәр бәяләре төшү хуҗалыкларның керемнәрен шактый киметте, әмма чәчелек мәйданнарын саклыйсы. Ил президенты үз юлламасында яңа уңышка бөртек бәяләрен көйләү бурычын куйган иде. Чәчү 2018-нең үзенчәлекләре турында. Ләйсән Сабирова. 18.04.2018 Сарман районы шушы вакыттан һәм шушы районнан чәчү башлана. Беренче орлыклар Сарман хуҗалыгы кырларына төшә. Илдар Зинуровның кулы җиңел булсын, үзен эшкә күндергән техникасы да көйле. Яз китә башлагач, күңел ашкына инде барыбер басуга чыгарга. Уңыш булса инде. Икмәк булса барса да була. Без 100% дидек, менә моны әзерләп килеп, ярым басулар, менә кере торган басулар, менә сойлап кына эшләп җибәрәләр. Куркута да, кырда килә дип инде. Тиз арада чәчүне битерергә дип. Бер дин доллар бирсә, шул 15-нче майлага чәчүне битереп булмасмы дип. Бер рәттән тимер атларын кырга Зәй һәм Мөслим игенчеләре дә азатты. Калганнардан айырмалы буларак, зәйлеләр бер атна дигәндә көзге культуралар белән күп еллык үләннәрне тукландырып бетерде. Узган ел 13 мең гектарда көзге бодай чәчкән идек, без инде менә 3-нче ел көзге бодай белән генә шөгыльләнәбез, без башка культураларыбыз юк. Былтыр үзебезгә тагы бер эксперимент ясап, көздән октябрь, ноябрь айлары катырды, кар яумады. Шуннан файдаланып без 50% күзге бодай биләмәләрен ашлама белән тукландырып калдырган идек. Чәчүгә тизлек истәргә атнаның икенче яртысында яуган яңгыр мөмкинлек бирмәде, әмма аның үз файдасы бар. Бу яңгырлар агар бик файдалы азимойларга. Менә хәзер карлар кырдан китәләр, басулар ашыга. Менә хәзерге яңгырлар агар әтик 20-30% дополнительно урожай сбирәчәк 100% на этом. На хәзерге вакытта бик кирәк сузмича язгы подкормканы ясарга. Республикада гырләп чәчү киләсе атнадан башланыр дип көтелә. Әлеге күпчелек районнарда көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне тукландыру бара. Ә менә төньяк районнар әлеге эшкә дә керешергә генә тора, чөнки биредә кырлар кардан әле ачыла гына башлады. Быелгы чәчү хуҗалыкларга җиңелдән бирелми, сөт, бөртек һәм шикәр бәяләре төшү финанс хәлләрен катлауландырды. Семиналар буенча без 100%-тан артык обеспечены. Причем біздің 29% ол жоғары репродукциялы семеналар. Минераль добрынялар бойынша біраз күзәтілі, конечно, түбән показательдер. 40 килограмм 10-13 бір гектарға тұр келе. Где-то 10 килога кемірек ұзған елгі бойынша аштырғанда. Мол ұңышқа агрохолдингға кірген хұжалықлар үмет ете ала. Күньяк-көнчығыш районарда ашламаны 130 килограммға қадар топлағанлар. Ашлама язғы кірішлерінің ең қиметлі үлеші. Оңа 7 миллиард сумнан артық ақша керек. Бәлкі сыңғы яңалықлар ғана егіншілер кәйфін біраз көтерір. Әмі ол дайынды ішке тұтынғаш қына келді. Настроение көтере. Қазіргі күнде егіннің бәйелері ауға кетті. Курста үсү аңа булышты һәм диңгезнең портлар янында регионнарда иген беткән. Хәзер уже ерактан ташый башлыйлар, ләкин менә миңа мин бүген очраштым, ау хуҗалыклар белән уже
шундай кызыгу бар. Язгы көрүшлөр вактында бурушка акча алмай да болмай, иш банк ташламалы кредит берем. 6,5 миллиардов кредитов. Авыл кызматчанларына 6,5 миллиард сум көлемінде кредит берилди. Бу узган жылдан 1,7 тапкыр көбүрөк. Алардын 5,6 миллиарды сумы ташламалы кредит язгы көрүшлөрүнө. Татарстандын авыл хужалыгы министрлиги менен тыгыз кызматташтыкта уңай иштедик. Чечүлүк майданарын соклап калуу деп бурушчулардын бирси хужалыкларга жардам изине республика бюджетинен истеме акча бөлүндү. Нәтижелікні арттыру мақсатынан шешілік культураларын алмаштыруға тәкдем етілді. Тірлікшілік тормағына да яңа тір азық керек. Рапс шекілді культураларға иқтибарыны арттыруға тәкдем еттік. Карма бойкілінің именно қысқа арту түгіл, а именно продуктивностын арттыру үстінде ашылы тұрында сөз алып бардық. И біздің животноводство үлкесіне, тірлікшілік үлкесіне көп кіне мектарда ақсым, белок жетмейді байтегенде біз, люпин, Баршақ, нашынды культураларға иқтибарын арттыру. Татарстан көпләп яшелше өстіре бір ұрлық салғаншы, яшелше өстірушілер екі ойлаған, әйтік кәбістенің өз қиметті кескен арта. Себестоимысы зор, көп болшы сұрай, біріншіден удобренесі, препаратлары, бұл защита растения деген препаратлары, олар қимет, ұрлықлар бейіл, гораздо былтырга караганда 20-25% кыйммат. Шулай да узган жылдан ким үстүрмө эшекләр быйыл бу хужалыкта гана 60 гектарда кебисте үсәчәк. Аларның уңышын ел сайын авыл хужалыгы ярминкәләрендә күпләп сатып алалар. Март айында шешә башлады инде. Фәния апа хужабикәләрне помидор, борыч, баклажан белән сыйндырачак, бакчаларында утыртылачак үсентеләре инде шешәктә. Шешәкләр җиттек, помидорлар пикер әйттек менә. Берислар, борычлар, баклажаннар. Моның төп үзенчәлеге бу бер бәрәңгедән күп сабак ясый. Татарстан ел саен 1,5 миллион бәрәңге үстерә. Ул да шактый шыгымлы бизнес. 1 гектар икенче икмәк үстерү 150 мең сум шыгым таләп итә. Һәр 10нчы өлеше ул безнең үзебезгә кала торган бәрәңге. Безгә 1000 гектар бәрәңге игер өчен ким дигәндә 3,5 миллион бәрәңгене кире утыртырга кирәк җиргә. Майның 1нче декадасында булар дип шамалыйбыз инде. Ел саен без иң иртә чыккан ел безнең 3нче май, иң соң чыкканы 11нче май безнең. Ауыл хужалыгын һава торышы да базарда сыны югалтуларына кетте тұр. Әмі онда эшләүчеләр үміт югалтмый. Алайса бар да уңай булуына ышанып, ел сайын җиңсызганып эшкә керүчеләрен ничек аңлатырсың? Хәерле сәгатьтә. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Сыр каналы. Программаны дәвам итәбез. Хәзер атнаның төп рәсми вакыйгаларына рәсми булмаган күзәтү ясыйк. Рустам Миңнеханов Россияның венчур форумында катнашты. Казанга 24 илден 550-ге якын проект алып келделәр. Күпчелеге мәгълүмати, медицина һәм химия технологияләре белән бәйле. Ни өчен яңа берне читтән җәлеп итәбез? Үзебезнеке ни өчен кызыксындырмый дигән сорауга җавап эзләделәр. Рустам Миңнеханов инновацияләр кертү һәм фәнни эшчәнлекне вузлардан ук алып барырга кирәк дигән тәкъдим ясады. Каждый преподаватель, каждый профессор, он должен заниматься исследованиями, наукой, а не лекции считать. Вот если вы это вот сумеете переломить, значит, наши университеты будут такими центрами формирования новаций. Минтимир Шаймиев, Ботнада, біздің телекамералар объективына әлекмеді. Фарид Мухаммедшин волейбол үсіші турында Республика волейбол федерациясы утрышында сөйледі. Бұл тормақның 2022 жылға қадар қорылған өз концепциясы бар. Фарид Мухаммедшин ішіне балалар ешсөмірлер мәктебінен үкбошларға кеңеш етті. Тренерлар үзләренең кирәклеген тойып, җитәрлек хезмәткә калып яшәсе, илнең иң яхшы клубларында чыгыш ясарлык спортчыларыбыз үсеп җитәчәк дип искәртте ул. Алексей Песошин Мисырның Россиядәге гадәттән тышкан тулы вәкаләтле илчесе Ихаб Наср белән күреште. 2017 ел буенча ике яклы тышкы сәүдә әйләнеше 22,8 миллион доллар тәшкил иткән. Ихаб Наср Татарстан белән хезмәттәшлекне арттырырга уйлауларын әйтте. Ильсур Метшин Казан шәһәр думасы сессиясендә катнашты. Төп мәсьәлә башкала стратегиясын тормышка ашыру. Хакимият бүгенгә куелган максатларның якынча 70%-ына ирешә алган. Демография буенча күрсәткечләр уңай, ә халыкның айлык киремен стратегиядәге максатка 47 меңгә җиткерү бурычы әле үтәлмәгән. Бакчаларда нәниләр төркеме җитми, мәктәпләрдә икенче сменада укучылар санын әлегә киметү мөмкин түгел диелде очрашуда. Необходимо более четкая координация всех структурных подразделений исполкома города по выполнению задач стратегии. Әйдә ТНВ-га конкурсының беренче этабы тамам. ТНВ грантын отып, КФУ-ның журналистика югары мәктәбендә безнең телеканал хисабына укырга теләүчеләр бу мөмкинлектән файдаланды. Конкурска 41 иҗади эш кабул итеп алды. Исегезгә төшерәбез, аның шарты бик гади иде. Татар телен камил белгән, татар мәктәпләрен тәмамлаучы укучылар якын дустым темасына эссе язды.
Конкурсның икенче этабы башланды. Хәзер беренче турда катнашкан яшьләр үзләрен кадрда сынап карарга тиеш. Ягъни үзләре белән креатив һәм үзенчәлекле төстә камерага карап таныштырырга һәм видеоны безгә 26 апрельдән дә соңга калмыйча җибәрергә. Кичкенә генә шпаргалкабыз киләсе репортажда. Свет, камера, мотор. Здравствуйте, меня зовут Салават Мухаммадуллин, я журналист. Салават, олар бит әле яңа гына мәктәп бетергән, юк аларның мондый техника. И что ты предлагаешь? Телефонга яздырырга. Мәлә, син менә монда бас, Саша булыш әле безгә. Син менә бу яктан төшер. Башладык. Менә шушылай 2 минут дәвамында үзең турында камераларга яздырып сөйләргә кирәк. Шунысы үзенчәлекле, шул ук телефонда әзер видеоны монтажларга да була. Видеоматериалларны жюри бәяләячәк. Төп игътибар креативлыкка, никадәр үзенчәлекле, шул кадәр яхшы. Булачак журналист 2 минут эчендә үзе хакында тулы мәгълүмат бирергә тиеш. Үзеңне кайда төшерүең мөһим түгел. Тагын бер популяр вариантларның берсе ул селфи таяктан файдалану. Идә генә утырырга димәгән. Үзегез яшәгән шәһәрнең матур урыннарында йөреп, менә шулай үзегезне яздырырга да мөмкин. Иң мөһиме, йөзегез яхшы күренсен һәм тавышыгыз ишетелсен. Ә менә КФУның журналистика югары мәктәбендә инде укый торган яшьләрдән киңәшләр. Алар видео яздырганда нәрсә эшләмәскә куша. Кемнедер кабатлыйлар, кемнедер нигезендә үзләрен күрсәтмәкче булалар. Менә басып бу дөрес түгел. Һәр кешенең булырга тиеш үзенең индивидуальлеге, һәм кеше индивидуальлеген кеше күрсәтә белергә тиеш. Мөһим мәгълүмат, видеоматериаллар MP4 форматында язылырга тиеш. Эшләрне 26 апрельдән дә соңга калмыйча ТНВ каналының пиар бүлегенә юлларга кирәк. Экраннарда күргән электрон адреска видеоны сылтама рәвешендә беркетеп җибәрегез. Исегезгә төшерәбез, конкурста беренче турга эссе җибәргән укучылар гына катнаша ала. Айгөл Бадретдинова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Адамнарны сәнгать мәсьәләсе белән дәвам итәбез. Биюче Нурбек Батулла алтын битлек премиясын алды. Бу Россиянең театр дөньясында иң абруйлы бүләк. Аңа Татарстанда әлегә 6 шәхес кенә ия. Алтын битлекне Нурбек Батуллага Әлиф спектакле өчен тапшырдылар. Ул татар сәнгатендә эксперименталь әсәр булып тора, әмма монда эш мәзәгендә түгел, кәҗәсендә дигәндәй, Әлиф спектакле тирәсендә бик кызык вазгыять барлыкка килде. Баксаң, ул моңа кадәр Татарстанда Тантана премиясының 2 номинациясенә үткән булган. Әмма җиңми. Яңа сәнгатьне бездә аңламыйлармы? Татар классика гына яратамы һәм үз илеңдә султан булу ни кадәр кыен? Киләсе репортажда. Әлиф дип аталган бу бию татар бию сәнгатендә яңалык. Монда декорация юк, уртада ком, комда ул. Нурбек Батулла көйгә гарәп имләсе хәрефләрен кабатлый. 50 минут буе тын да алмыйча татар халкының гарәп әлифбасы белән 1000 ел дәвамында яшәве һәм көчләп латинга күчү фаҗигасын гәүдәләндерә. Мин моны үземнең бүләгем итеп түгел, бу татар халкының Казанда яшәүче барлык халыкның Татарстанның бүләге итеп кабул итәм. Россия театрларының иң зур бүләге Нурбек Батулла горурлык хисләре белән татар халкына багышлады. Мәскәүнең зур театрында алтын битлекне кабул итеп алганда да татарча чыгыш ясады. Рәхмәт минем әти-әниемә, рәхмәт минем укытучыларыма һәм бу җиңүне бөек татар халкына багышлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Тик менә татар халкы һәм Татарстан аңа тиешле бәясен бирдеме? Баксаң, март азагында Республика театры әхелләренең Тантана премиясына барган конкурста Нурбек Батулла бер юлы 2 номинациядә катнашкан була. Ел вакыйгасы һәм музыкаль спектакльдә иң яхшы роль. Конкурсның бөтен таләпләренә туры килеп финалга җитә, тик урынсыз кала. Ничек без ул уңышка килдек, үзебез генә беләбез, ничек без заллар эзләп йөрдек һәм менә яңа әйберләргә урын табу бик кыен. Ни өчен тантананың финалына кадәр барып җиткән әсәр төп бүләкне алмый? Бу сорауны без комиссия әгъзасына юлладык. Мин тәкъдим иттем Әлифне события года. Комиссиядә 12 кеше тавыш буенча чыкмады. Ул бер конкурста җиңә, икенче конкурста җиңми, ул бик теге табигый нәрсә. Ул бит яңа форма. Анда өлкән яшьтә кешеләр бик күп, мәсәлән, аннары бик күп кемгә шушы иблис спектакль ошады, кемгәдер безнең әтәш ошады. Комиссиядә профессионаллар юк. Аларның кайсының нинди белем, кая укыган, аларның хакы бармы, мөмкинлеге бармы менә шушы җиңүчеләрне билгеләргә без ул турыда бөтенләй белмибез. Мәдәният министрлыгына да шалтыратыкчынан да тантананың номинациялар күп, әйтик, дебют ала алмас идем ул. Министрлыктан язма җавап килде. Анда комиссия әгъзаларының тавыш бирү юлы белән җиңүчеләрне сайлаулары әйтелә. Нурбек Батулла бүгенге мисал бу теманы әле бер ай чамасы элек Зилә Сыңғатуллина да күтәргән иде. Күңел ничектер әрнеп кала, чөнки без аларны укытабыз, өйрәтәбез. Алар кайдыр бүтән Россиягә, чит илләргә хәтле.
олар востребованы. Мисалға бір елі бірнеше артистіні кетірәлір. Голыста женген Дина Гарипованың Татарстанда оңышы Йылдызлық фестивалі лауреаты болу білен шекленуі. Рузиль Гатин Татарстаннан Италияға кетіп, Ласкало опера театрында жырлауы. Опера жыршысы Альбина Шахимаратова бүгін шитті бүтін дүнияны өзінің сихри мұңдариясына алып кірі. Абу Байбулат Батулла Нурбекнің інісі бүгін Мәскеуде кинорежиссерлыққа оқи. Кинотавр фестивалінде мақсус бөлекке ие болды. Байбулат Қазан мүсілман киносы фестивалінде де фильмдерін жіберіп қораған тегумашсыз не үшін шулай деген сұрау бұрыши білгіштеріне. Біз бек күнші, біз күнешебіз. Бірер оңышлы, танатлы кіші барлыққа келсе, емі, ана батырырға тырышалар, ана ердем көрсетмейлер. Мына бұл біздің милли характерінде. Біздің, мәселен, еврейлар кебек бірдем, бір-бір бізге құрмет, бір-бір бізге ердем көрсетті тұрған миллет түгіл. Бұл бек өкінішлі. Мен қалса, мен шушы Байбулатны көріп алып, біздің Татарстан өзі оңа нендер проектлар беріп, нендейдер финанс яғына ердем етіп, оны Татарстан файдасына ішлетірге мүмкін. Композитор Эльмир Низамовқа бүгін санғат білгіштері зұр үміт бағлай. Ол көп түрлі фильмнарға, жырларға күй яза. 2015 жылда «Қара Пулат» операсын қойды. Тек бұл спектакль Никтер ұзын ғұмырлы болмады. Қазанда хамбір тапқыр Мәскеуде, хамбүгі кінде ол ұшылай үлініп тұра. Проблеманы композитор еңа аша, эксперименталі рәуіште қойылған әсерлеріні аңлау болмауда көрі. Бек зұр проблема деп сізем мінаны. Шын кемен өзім сізем, мәселен, мен көбірек опералар яздырдым, көбірек балетлар яздырдым, мюзиклалар. Лекен біздің ек сәхіне, қойда біз аны қоя алабыз. Шоқ көрі менің язылған әсерлер де мен сізіп тұрам, алар мұндан ешіктір бек ауыр елін табалар. Әліфтен қолай татар тіліндегі эксперименталь әсерлер сұңғы уақытта бір-бір артылы барлыққа келе башлады. Ел башында Әлмәт театры «Медея» деп аталған спектакль қойды. Алман драматурга Хайнер Мюллер хәм бұрынғы грек автора Еврипидтің әсерінен негізіленіп, мұнда алман биуі «Иротлар» хоры бірден бір хәм баш қатын қыз ролін Мәдина Ғайнуллин ойны. Бұл спектакль алтын битлік премиясының да номинанты дәрежесіне барып жетті. Шонысы сүйіндіре аны тантанада белгілеп өттілер. Ол бір номинацияда жеңу яулай. Эксперименталь әсерлерден бұл «Иблис» спектаклі де бәйе тапты. Ол тантана премиясының ел вақиғасы деп табылды. Мензелі татар драма театрында спектаклінің режиссер алтын битлік премиясы иесі Сергей Потапов қойған. «Иблис» татар сахнасын бүтінлей яңаша көрсетті. Мұнда яқын, бірі де яқын болған кішілер, олар бәлкі аңлап та бітірмейлер, бұл сәнғат мен, бұл нендей мысалы ашыш мекен, бұл нендейдір, яйсе нендейдір шеклену бардыр, яңа әйбірге гіл болған шындай шеклену. Біздің милет, ол шындай консерватив милет, ол білген формаларыны ғына, білген жанрларыны ғына қабул ете біктейсі. Қойшандыр ұқып қайтылар екен, шептіншілер емі, жоңаларын әзірлер керек, жоңаларын жіберірге Мәскеуге, менше Мәскеуде ұқытырға керек. Шынки анда тирендірек білім беріле, анда бүтінне екінші атмосфера, анда шетелілерден студенттар ұқиылар Мәскеуден, бүтін Россиядан. Шыма көре, менімше Мәскеуде ұқу ол көбірек нәтиже бейді. Заманында ескі қарашыларға қаршы күреш барған. Бүгін заманасы башқа анысы. Тек милеттің яңа әйбіріні ауырдан қабыл етуі деген әйбір бар. Хам ол еші, мә бұл уақиға татар сәнғатіне яңа қараш керекілігінде көрсетті. Сәнғатіне башқа іше көруші ештер бар. Демек бізге оларының ижатына иқтибар етер уақыт жетті. Айза Шаймарданов, Эмир Залюшев, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Біздің репортажларға лайықмаған отына хабарларын Даниил Сафаров туплады. Қодақта көнігілгеніне де яңаша қараш. Исәнмісіз. Тина Кандылаки Рустам Мингнахановның СММ шегіна әйләніп өтті. СММ шегіл социаль шілтерлерді ішләу ұстасы. Узған бір келуінде Татарстан президентін Инстаграмда ішлерге үйреткен еді. Ол шақтан блогер Рустам Мингнаханов шақтай ұстарды. Космонавтика күнінде өзінің тәрәзе қаршысынан хәтті ракета жіберді. Бұл жолы міне Кандылаки сторислар түсіруге үйретіп кетті. Рустам Нургалич, поздравляю вас. А теперь первый сторис вам делаем. Как вам этот формат? Будете вести? Да, мы обязательно будем вести. Қазан тересінде еріп, татаршаға үйрені бітейінді грузин қызы. Бұл жолы студентларына тірсекке жатқан келеш тез әйткішлер әйттірді. Шул есептен татаршаларына да. Миш башында биш мәші, биш мәшінің биш башы, биш мәшінің биш башына ешілмәсін миш ташы. Бұл тез әйткішіні сыңыннан өзінің инстаграмына да әліп қойған.
Мәскәуде замана Карлосына барлыққа келген. Бір әдәм ертөбәсінде мінә шушындай дачы болдырған. Мұнда аның ял ету майданшықлары бар, дуслары келгенде шашлык ясайлар. А мы тут, знаете, все плюшками балуемся. Алма бақшасы білен қара мұншағына жетмей мұнда. Ығызығылы қаладағы бұ оазис торында бәлкі біреуді білмәсейді, әмі бүгінгі күнде қатта малай шалайда да ұшатырған видеокамера бар бет. Простите, у вас можно тут приземлиться? Біз барыбызда Карлосын мультфильмін қарап өскен буын. Түбәдегі тұрмыш нендейдір сихри романтика болып тұйылайды. Бұ абзый балаша қиялын тұрмышқа ашырған. Карлосын сыман түбәде қонақлаған. Кім соң бұл шундай бәхетлі деп сұрарсыз? Шушы ертінің ТСЖ башлығы. Кімнің қолында, шының аузында. Ты же мне всю рыбу распугал. Қышлар хайваннар дүниясынан бірнеше яңалық. Ақтанышта бір абзый мәшет сыман сыйыршығы ясы ясаған. Дүрт бөлмәлі, дүртісіне де қышлар иелешкен. Бұл қышны Буа районында қардан мәшет ясап қойғаннар еді. Енді міне сыйыршықлар ғибәдет қанасында көрдік. Әшестай районында өлі крокодил тапқаннар. Мұғайынаны кімді болса асырағанда зурайғаш шығарып ташылағандыр. Шармасаңыз міне мен сарсазынікі, Шайхудинов алмаз деген кеше, мана бізді шынды крокодиллар бар. Бұл атнаны ең шатланғаныбыз Башқұртстан биелері үшін. Республикада қыры қымыз жетіштіре башылағаннар. Қыры қымыз. Көз алдына кетіргіз. Мұндай хәл, таможнида бір башқұртны тұтқарлайлар. Яншығында порошок сыман ақ мәдді. Нәрсе бұл деп сұрай таможня қызметкері. Қымыз дейтігісі. Текшіруші бармақ білән тіліне тидіріп қарайды, әйтіп қоя. Сыйфатлы қымыз. Таможня дает добро. Мәдениет дүниесінде ел оқиғасы татарлар білен башқұртлар қобаттан бір сахнады. Екі туғандаш халық көптенгі көркем традицияларын оңартып, дослық көпірін созды. Бүтін Россия фестивалінің гала-концерті 12 шәһәрне бірләштіріп, Қазанда тәмамланды. Екі милләт вәкілдерін бір орынға топлап қана қалмады, бұл мәдени мирасын барлау мәселелерін де көтерді. Айгүл Бадретдинова яңа проектіні ұйыштырушылар білен аралашты, һәм яңа сезонға нинди асыл мақсатлар қоя. Мен сіздің үшін Қазан нәрсе ол? Туған ұяңыз кебек болғандыр енді. Қазан Қазан енді ол Қазан тарих, Қазан ата-бабалар тарихы шыңа көре. Мұнда әрбір йұрт, әрбір орам өзінше жіктір яқын. Татарстан білен Башқұртстанның халық артисті Айдар Ғалимов Уфада яшаса да Қазанның һәр тықырығын білә. Репертуарында түрлі тілде 400-ләп жыры болған артист екі республикада да популяр. Дослық көпірі араларына яқынайтты ғына дей. Заманлар бек тыныш түгел, бигрәк тә милли мәсьәләләр, бигрәк тә тел мәсьәләсенә килгәндә проблемалар җитәрлек ике халыкта да. Менә шунда без күрсәтергә борычлы идек мия калса. Әлеге көндә бер сәхнәдә бер булып безнең бердәмлекне күрсәтү кирәк иде сәхнәдән. Җиткерделәр дә масштаблы итеп 220 ләп татар һәм башкорт башкаручысы. Татар белән башкортларның уртак җырчысы Фидан Гафаров моңы белән алдыра, татар эстрадасы йолдызы Зәйнә Фәрхетдинова халык шаны җылысы белән. Илсаф ике милләт өчен дә уртак темадагы җыр әзерләгән. Татар башкорт инде ул гармонсыз яшәмәгән бит. Курай, гармон аларның тип музыкал инструментлары дип әйтер идем. Шуңа күрә ул ике милләтнең дә чагылышы табыла дип уйлыйм бу җирдә. Яшьләр дә кимен куймады. Азат Абитов сөйкемле сөяге белән тамашачы күңелен әсир итте. Күпләр аның тышкы кыяфәтенә, зәвыгына, сәхнәдә үз-үзен тотышына гашыйк. Милли моңнар белән тулы сәхнәгә татар һәм башкорт җырчысы Элвин Грей заманчалык истәде. Яңа шаранжировкалы җырлары белән биетте, әмма башта уятты. Хәлегә биткән, әле кайтып йокларга уже вакыт иткәндер дә. Юкмы? Ну күренеп тора шул. Юк, юк. Шул сүзләре җитә калды, халык урыннарыннан торып бии башлады. Кыскасы 4 сәгатьлек тамаша үз максатына иреште. Шундый бер уртак концерт инде кирәк дип үзебез йөридерек инде. Күптән нишләп менә шундый бер концерт булмый икән дип Башкортстан сәнгать әһелләре дә килеп, һәрвакыт үзләренең чыгышлары белән Казанны сирәгрәк әлбәттә сөендереп торалар. Шуннан да сирә, Казандагы дуслык күперендә булучылар күпчелекнең башкорт башкаручыларын белмәвен аңлады. Алар белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек бу фестиваль диләр. Менә безнең Казан егетләре. Казан, Казан, сөйеп калдым мин сине күрде.
Оларға жауап итеп башқырт егітлерінің қораған түркімі. Міне башқырт милли биюләре. Міне өзіміздің Қазан ансамблі татаршыға баса. Бұл республика, олар туған, бір туған республика, бір қан, бір культура деп айтуға да мүмкін. Шуңа күрә менә бұл проект бик керекле. Біз оларныкы, олар бізнеке белән танышып. Тілебізне, әдәтләребізне, өзіміздің милләтебізне сақлауда, көрсәтүдә, нинди сәләтле халқыбыз безнең ике республикада да. Аны бүтін дөнья күрсен дигән бұл проект. Башқұртстанда яшәүсе татар халқының да теле хакланыр дип һәм бына ысындан да мин Хәйрулла улының фикеренә кушылам, чөнки һәрбер туган тел үзенең үзенсәлеген хаклаган хаен без бер-беребезнең телләребезне ныгытабыз. Фестивальне Мәскәүнең Кремль сарайыннан башлап татар һәм башкортлар яшәгән 11 төбәктә карадылар. Россия башкаласында аеруча җылы кабул иттеләр ди артистлар. Һәм Дунапаның үз тавышына җырлау өчен көрәшендә дә җиңгәннәр хәтта. Маймыллар дип әйтерләр. Әйдә әйтсәләр әйтерләр, мен аларга үпкәләмим, чөнки шул маймыл токымыннан инде без. Шушындый вакытларда инде җыр белән дә без алдап торсак нәрсә инде? Халык тере артист карарга килә, тере җыр. Милли үзенчәлекне җиткереп кенә калмады, артистларны да бер-берсенә якын итте фестиваль. Гастрольләргә автобуста йөрүләр, мәзәк хәлләр. Фидана бу үзенчә бер кызык бит инде ул үзе теге хаҗаша анекдот дире кирәк. Ул теге бер анда күргәнсезләр кафенең кафедә исте булды да, ул тышка алып чыгып утырып ашады. Без инде аны шундый комически теге скетчка әйләндереп, аны нигә төшереп алып, даже YouTube-ка да куйдылар. Кафе кырыенда йөгереп йөргән эт тәмәсе дә юк. Ниге ашыгыз тәмле булсын? Фестивальне оештыручы продюсер Рифат Саттахов белән аралашканнан соң грандиоз тамашаның дәвамы булачагына инандык. Барлык концертлар шыгрым тулы залларда үтте. Бүген дә туланышлар. Бу инде әлеге проект халык тарафыннан кабул ителде дигән сүз. Җырчыларны теге күпләп җыр атыштык. Әмма ләкин алар күпчелеге әле киләсе проектларга да калды. Безнең дуслык күперенә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу узып баручы атаның иң мөһим вакыйгалары иде. Бер атнадан адымнар вакытында очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.